Сәлам, малайлар һәм кызлар һәм сезнең әти әниләрегез. Җырчыларны гадәттә киеменә карап каршы алалар һәм җырына, чыгышына карап озаталар. Концерт вакытында аларны ялтыравыклы сәхнә костюмнарыннан күрү гаҗәп түгел. Әмма тормышта алар нинди киемгә өстенлек бирә яки нәрсә киергә бөтенләй яратмый. Көзнең 3нче айын ваклыйбыз, көннәр салкынайту сәбәпле яратып кигән юка, җиңелчә киемнәрне калын җылыракларына алмаштыру процессы аларга ничек тәэсир итә? Музыкаль каймак хит-парадының бүгенге чыгарылышында әлеге сорауларга җавап табу максаты белән гардеробларында актарынып алыйк әле йолдызларыбызның. Сезне сәламлыйм мин, Айваз Садыров. Башладык. 15нче урынны кәбестә кебек киенүче Мурат Гайсин алып тора. Өйдә халат яисә трико киергә ярата. Салкын көннәр килеп җиткәч, иң мөһиме аякларның җылыда булуы. Шуңа күрә көз җиткәч, шалбар астыннан трико яисә подштанник кия башлыйм. Гомумән салкын көннәрне кат-кат киенәм, диде Мурат үзе. Киенүен киенгәнсең, шарф урарга онытма. Салкын тимәсен. Ашыкма, берүк ашыкма, хаталанма син. Мине таптап, аннан жаның хафаланмасын. Баса күрмәк таптамашы, каваланма син. Мине көйдереп, үзең дә яныма син. Ашыкма, берүк ашыкма, хаталанма син. Мине таптап, аннан жаның хафаланмасын. Баса күрмәк таптамашы, каваланма син. Мине көйдереп, үзең дә яныма син. Külme, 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 külme benim hislerimden, benim hatalarını kişir kilse eğer kışlarından. Kilmi ki yine biriksin. Bulgana şu zarımınların şayan jillerge sivilsin. Anla benim hislerini, eşli kurma benim hiç birisi. Tınla yüreğinin girişi. Yukarılarını tınlamasın, tınla canımı. Gaybet çilinden orala süygen yarını. Tatlı süzlü yalaşığa suzma kolunu. Yuvalta kurversi evle yıllanana. Külme benim hislerimden, benim hatalarını kişir kilse eğer kışlarından. Kilmi ki yine biriksin. Bulgana şu zarımınların şayan cillerge sivilsin. Eşli kurma benim hiç girisi. Tınla yüreğinin girişi. Külme benim hislerimden, benim hatalarını kişir kilse eğer kışlarından. Kilmi ki yine birisi. Bulgana şu zarmınların şayan jillerge sivilsin. Anla benim hislerini, eşli kurma benim hiç girisi. Tınla yüreğinin girişi. Anla benim hislerini, eşli kurma tınla yüreğinin tibirşi. Сезон ничек үзгәрә, өстәге киемем дә шундый тизлек белән алмашына, диде чираттагы җырчы. Гардеробтагы киемнәрнең күбесе концерт костюмнары. Өйдә мин рәхәтләнеп киндер тукымадан тегелгән штан киеп йөрим. Урамда спорт киеме киергә тырышам. 20 елдан артык спорт белән шөгыльләнү шундыйрак киемнәр киергә этәрә. Һәм бу бик шәп, җылы да, җиңел дә, уңайлы да.
Спортивка киерге яратучы Рафаэль Латыпов хит-парадыбызның 14-нче баскычында. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min g'ashik yüzüne Ömür ütse de şallar tırse de Üzünü siyem partlık jitse de Ömür ütse de şallar tırse de Üzünü siyem partlık jitse de Şeşlerime ok düşer Yılken sayın Birge canım yeşikşe Ömrünün melin Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü süyem Vartlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Turmuşubuzny bizim süýü ýalgyny Ýep-ýeşellik güňeler bahyt dügelmi Ömür ütse de şallar tırse de Üzüňi süýem partlyk jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüňi siyem partlyk jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüňi siyem partlyk jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüňi siyem partlyk jitse de Лилия Хаснулова да сезон алышынуга тиз яраклаша. Кая нинди максат белән баруына карап, ул төрлечә киенергә мөмкин. Спорт киеменә ул уңай карый. Шулай да гадәти шалбар һәм кофталарга өстенлек бирә. Мин аларны кигәч, үземне күпкә уңайлы хис итәм, диде 13-нче баскыч иясе. Мәхәббәтнең күзе кайшагында тулы бәхетнең нур чәчәк яраттым дип тапкан тиң ярына күзләр аша йөрәгемдә шәм мәхәббәтнең күзе якты булып шын хисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яраттырсын үзе яратып мәхәббәтнең күзе якты булып шын хисләргә бары юл тапсын бер ишетеп йөрәк үз авазын яратканны тоеп яратсын. Мәхәббәтнең күзе төрле
Мәхәббәтнең күзе якты булып, шын хисләргә бары юл тапсын. Бер ишетеп йөрәк завазын, яратканны тоеп яратсын. Көз җиткәч, теләсәң, теләмәсәң дә калын киенергә мәҗбүр буласың, дип фикерен белдерде Зөфәр Хәйретдинов. Урамда сирәк була. Шуңа да ул куртканың артык калын булмаганын сайлый. Аяк һәрвакытта җылы булырга тиеш. Салкын тимәсен өчен бу төп кагыйдә. Өйдә булганда футболка шортыдан йөрим. Халат кигән ирләрне аңламыйм. Халат ул гомумән татар ирләренә хас кием түгел дип өстәде җырчыбыз. Бірге булган кишеләр, бір мизгел эчендә сүрелделәр хисләр, сөйүҗебен үзүде, тик бер хыянатын, эзләмә сәбәпләр, бозды әманатын, сөйүҗебен үзүде, тик бер İzleme sebepler, bazıdın emanettin. Cevapların buranlarday, salgınırdı yüreğime. Yanlarıma başka kelime, indi mina Tınlamim kirakli, boş sözlerin bilen erinetme yürekini, yalvarma da gütüme, anlasın bittiğini, sündü muhabbetim, banattım insine, yalvarma da gütüme, anlasın bittiğini, sündü muhabbetim, banattım insine. 11-нче урын ияләре җырлы гаилә. Кайда гына булсалар да гел бергә. Сәхнәдә бер төрле костюмнан, тормышта да шулай ук. Сүз Алсу һәм Азат Фазлыевлар турында. Артык калын киенергә яратмыйлар. Азат җиңелчә генә куртка, свитер, джинсы киюне өстен күрсә, Алсуны пальто, классик шалбар һәм юка кофтадан күрергә мөмкин. Өйдә булганда әлбәттә футболка һәм шорты яраткан киемгә әверелә, диде Алсу белән Азат. Табигатны һәр көнедә җылы аяз тыйыла, күңел кояшы әгәрдә сүрелмигән вакытса, уф, табими дими, яшәргә дә яшәргә, гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә, уф, табими дими, яшәргә дә яшәргә, гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга, Янда сандугачлар сайрый, күңелне юатырга, уф, табими дими, яшәргә дә яшәргә, гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә, уф, табими дими, яшәргә дә яшәргә, гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә.
Туганнар сол сәләмәт. Шул зур байлык дөньяда ник бейеме юлдырыйк бит. Көчләр барда җаннарда. Ух, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә. Кадер кирәк белергә. Ух, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә. Гөрләп кирәк яшәргә. Унлыкны ашып җибәрүче төркемнең исеме киенү рәвешенә тәңгәл килә. Ямле. Гөлназ көннәр салкын айтса да, моның белән килешергә теләмичә, җиңелчә киенүен дәвам итә. Туңганчыга кадәр. Көннәрдән бер көнне машинасына кадәр шактый гына араны җәяүләп узгач, калынрак киенергә кирәк дигән фикергә килә ул. Альбина күп вакытта классик стильдә киенә, чөнки ул педагог. Дилия белән Вероника бер авыздан ничек кенә киенсәк тә уңайлы кием булсын. Шул ук вакытта матур, элегант булсын дип җавап кайтарды. Алар башкаруында Гөлләр үсә җыры 10нчы урында. Seni koyam sayrar idim yanlarında seni sağıngan sayan can dostayım min sandığa sen koyam sayrar idim yanlarında seni sağıngan sayan sayrar idim yanlarında seni sağıngan sayan Популяр танылган артистлардан торган татарча солянка. Рәсим Низамов, Гүзәл Әхмәтова, Айгөл Рәхимова, Алсу Азат Фазлыевлар, Руслан Кираметдинов, Иркә, Артур Марат, Эльмира Сөләйманова, Ландыш, Динә Рафаэль Латыповлар һәм башкалар. 12 ноябрь, Ульяновск, губернаторский мәдәният йорты. Яраткан җырлар. Бу бит хитлар. Мөнир Рахмаев, Иркә, Эльмира Сөләйманова, Гүзәлия, Ландыш, Ришат Фазлыахмәтов, Рифат Зарипов, Гүзәл Уррасова һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 26 ноябрь. Уникс. Татарча солянка хитлар. 297 43 77. 9-нчы урында соң дисеңме әллә клибы белән Әнвәр Нургалиев. Көзге сезонга җырчы мәхәббәт белән карый. Бала чактагы кебек әле дә җылы киемгә күчү процессын көтеп ала. Өйдә йөргәндә спорт киеменнән яки майкадан, майканы җәен бөтенләй салып ташлый. Урамда шулай ук спорт киеменә өстенлек бирә. Я булмаса классик шалбар, пальтодан йөри. Өйдә кияргә дип алган халатларым да бар, ләкин аларга күңел тартмый диде иптәш Нургалиев. Үтсәдә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми,
Haberin kilmi iki arada Tiren kar yata İki arada tiren kar yata Yere komandan seni yaratan İki arada tiren kar yata Yere komandan seni yaratan Bilmem bilen ömür itesen Tükenesindir o bit min tügel Minde gül sine sağınam şolay İkinci yarım sina ting tügel İkinci yarım sina ting tügel Tükenesindir o bit min tügel İkinci yarım sina ting tügel Tükenesindir o bit min tügel Diana Tajiddinova көзгө сезонны үлеп ярата. Көтүп ала дисәк тә ялгыш булмас. Иң беренче итеп гардеробыннан эшләпәләрен чыгара. Аларга ул мөккибән. Спорт киемен юлга чыкканда гына киергә мөмкин. Хатын-кыз кайда гына булса да йөз кыяфәтен югалтмаска тиеш. Шуңа да минем көндәлек киемнәрем күлмәкләр һәм үкчәле аяк киемнәре. Ә инде гадәти генә киенсәм, башыма кепка киергә онытмыйм. Иң яраткан кепкам президентыбыз Рөстәм Миңнехановныкы кебек. Мин аның белән хәтта горурланам дип сөйләде 8нче урын хуҗасы. Гөлләр булып үсәр идем, җилләр булып исәр идем. Хәлләремә керер булсаң, диңгезләр кишәр идем. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле. Сөюдын сүндермичә гомергә саклыйк әле. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле. Сөюдын сүндермичә гомергә саклыйк әле. Фәнис, Фердинандович әйтә бит. Гафу ит, режиссер. Мин бит мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи? Менә шунсы хәзер модны. Үзеңне дә ник белмисең син, күзләремнән күрмисең син. Юригенә ди булса да, төшемә кермисең син. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле. Сөюдын сүндермичә гомергә саклыйк әле. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле. Сөюдын сүндермичә гомергә саклыйк әле. Музыкаль кайма хит парадын алга таба дәвам итәбез. Каршыбызда тагын бер дуэт. Ризат һәм Зинирә Рамазановлар. Зинирә көзне көтеп ала, хәтта сагынып каршы ала. Жайлы җиңелчә шалбар, кофталар кия. Вакыты белән күлмәк һәм үкчәле аяк киеме дә көндәлеккә үрелергә мөмкин. Ризат исә хатын нәрсә ала, шуны кия. Хәтта бер киемне ел буе кияргә мөмкин. Алган киемнәр җитәрлек, ләкин бер ияләнгәне белән тиз генә хушлашасы килми дип аңлатты Ризат. Ә өйдә яратып кигән киемең соравына ул әллә уйнап, әллә чынлап, җәйдән калган футболка, шорты һәм тёща бәйләп биргән оек баш дип җавап бирде. Сиреннәр җыры бүген 7нче урында. Рамазановлар, сүз сезгә. Исеңдәме икән, исеңдәме майның ул кичәләре. Таныштык без синең белән, истәме. Юл буенда үскән ак сиреннәр, эх аның изләре. Бүләк иттең чәчәкләрен, истәме.
Күрәсеңме ирекәме сириннәрне Шәшәккә быелда Зата бара безне гомер буена Кулыбызда кабат чәчәкләре Атлыйбыз бергәләп Нинди рәхәт бәхетебез түгәрәк 6-нчы урын иясенә көзге сезонга керү күренеше авыр бирелә. Сүз Алсу Муртазина турында. Яратмыйм көзге салкын көннәрне. Үземне генә түгел, баламны да җылы киендергә кирәк. Аны киендергәндә тирләп пешеп чыгам диде Алсу. Көндәлек киемнәрем җылы, җиңел булганнары гына түгел, шулай ук спорт костюмнарына да өстенлек бирәм дип тә өстәде ул. Беренче бишлекне ачучы җырчы җәйге вакытка караганда көзге көннәрне хуп күрә. Кызу түгел, рәхәт, салкын булып китсә, бик рәхәтләнеп җылы итеп киенәм дип фикере белән бүлеште Алмаз Хәсәнов. Өйдә футболкадан яки спорт киеменнән йөри. Көн җылытып җибәрсә, урамга да спорт костюмы киеп чыга. Түсендә әйтте. Кызыл. Димәк, кызыл спортивка кигән егеткә юлыксагыз, ул спортчы да, гопник та түгел, ул Алмаз Хәсәнов булыр. Еш күрәм сине төшләремдә, кулың сузып миңа киләсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Минем белән тиңләп башкаларны чагыштырып гомер кичәрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, белмим нишләрсең. Вадим Захаров сүзне кыска тутты. Көндәлек киемең дигән сорауга ул көндәлек кием дип җавап кайтарды.
Нәрсә бар шуны кием, нәрсә уңайлы шуны кием. Киемнән культ ясамыйм диде җырчы. Димәк, сүзне үзенә бирик. Вадим Захаров көттөрмәсәк иде әнкәйләрне. 4-нче позиция. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнкәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны. Көттөрмәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайтты диеп уйлап куйгансыңдыр, җилләр кагылса да тәрәзгә. Алгансыңдыр әнкәй шәйләреңне, кайнарлатып ничә мәртәбә. Көттөрмәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Музыкаль каймакның бронза медаль хуҗасы Фирдус Тямаев киемнәрен барлык очрак өчен алдан әзерләп куя. Гастрольдә еш булганлыктан машинада вакытта җиңелчә киенә. Гадәттә спорт костюмыннан йөри. Машинасында шулай ук сәхнә костюмнары белән бер рәттән классик киемдә урын алган. Кирәк булса, тиз генә кирәкле киемемне алып киям дип җиткерде 3-нче баскыч иясе. Тормыш итү җиңел түгел, тормыш куласа, нишләр идем яннарымда дуслар булмаса, көннәремдә нурлы кояш, төнемдә ай, җилдә җилкән көчле җилкән син ул дускай, дуслар була бу тормышта санаулы гына, иң бәхетле кеше генә дуслардан бар, җанлысы каткырау сүкми үзгәрми төсе, дуслы булу көчле булу, нәк безнең төсе. Birləşdirmi bizdə байлıq, bəyləmi mallar, qayın şadlıqlar, bölüşüb dartılğan canlar, qulpuşu bəkləb birişməlik, biz bitir aqıllar, qılışı qalqan bulabız, qalqılsa yaqılar, dostlar bulavı tırmışda sanaulığına, ilk bəxtli kişigine dostlardan var, canlısı qaqırav sıqmi üzgərmi disə, dostu bulub kişdə bulub, nək bizdə Чираттагы җырчы өчен көзгә күчү процессы ошамый. Чөнки өсте-өстенә калын итеп кием кию аның өчен түгел. Кием җиңел, уңайлы булсын. Кеше аны сизмәскә тиеш диде Лилия Хәйруллина. Лилия кәефкә карап киенә, ә кәефе тиз үзгәрүчән. Шуңа күрә өйдән чыгып китер алдыннан ул киемен 2, хәтта 3 тапкыр алыштырырга мөмкин. Ә өйдә булганда футболка, шортларга өстенлек бирә. Халатны җене сөйми.
Үйдә булсам да матур киенергә тырышам. Бу минем өчен бик мөһим, диде Лилия. Артlarımdan yürüp Duydurdun sen bitmiyor düşman Şikeli Yok gerekmiş çıkma Yollarıma Yaratıldın senin ilkeli Uçraşılar gerek Dibeytesin Konasa da diren yaralar Nişikine uzun Dilesem de Yakın bulmaz bizim aralar Uçraşılar gerek Uçraşılar gerek Uçraşılar gerek Hit paradımızның лидерын ашыкларга вакыт. Әлеге башкаручыбыз да көзгө сезон башлануны бик яратып бетерми. Шопингны яратмый. Һава торышы нинди булса да нейтраль кием киергә тырыша. Гардеробымны универсаль киемнәр алып тора. Шуңа күрә һәрберсендә вакытына туры китереп киям дип аңлатты Абсолют батырыбыз. Үзен дә күрик, каршы алыгыз. Дилия Әхмәтшина. Чын сөю. Беренче урын. Tatlı hisler bizediler günlerimni Sen kabızdın köpten söngen şemlerini Biz birge Мәңгегә Син һәм мин Янып көю, җаным дию Бу безнең көткән шын сөю Юлыбыз бер булыр дие Сукмактан әкрен бергә атладык Без бергә мәңгегә Син һәм мин Янып көю, җаным Клипларны карадык, башкаручыларның гардеробларын актардык, тормышта ничек киенүләрен дә тикшердек. Тузган киемнәрне җырчылар үзләре җыештырыр дигән теләктә мин Айваз Сабиров сезнең белән саубуллашам. Җылы киенегез, уңайлы киенегез, матур киенегез. Пока.